Шартрак коммуналь хуҗалык предприятиесе идарәче оешмасы өчен гыйнвар башы кызу урак өсте. Яңа ел бәйрәмнәрендә каты калдыклар күләме 1,5 тапкырга арта. Инде 22 000 тонна чүп чыгарылган. Аларны предприятиенең бердән-бер подрядчысы Чиста шәһәр оешмасы җыеп түгә. Ике арада килешү 2018 елда ук төзелгән. 10 елга. Суммасы якынча 10 миллиард сум. Монополиягә каршы көрәш федераль хезмәте моны закон бозу дип саный. Подрядчыны аукцион аша сайларга кирәк иде диләр. Беренчесендә катнашучы булмаган очракта икенчене уздырырга кирәк булган. Әмма төбәк операторы моның белән килешми. На момент проведения конкурса. Конкурс уздырган вакытта ул чакта гамәлдә булган канун буенча эшләдек. 2018 елда закон шундый булган икән, аның нигезендә төзелгән килешүгә үзгәреш кертә алмыйбыз. Килешү 10 елга төзелде. Ике як та риза булмаса, аны бозырга ярамый. Ул вакытта, ягъни 3 ел элек ПЖКХ белән Чиста шәһәр арасында килешү монополиягә каршы законны бозмаган. Моны Уфаста таный. Чөнки анда төбәк операторы чүп чыгаруны үзлектән оештыра ала дип язылган була. Әмма 2019 елда канунга үзгәрешләр кертелә. Через год внесли поправку конкретно уточняющую. Бер елдан соң чүп чыгаруны үзлектән оештыру гыйбарәсенә төгәлрәк аңлатылган төзәтмә кертелде. Ул каты калдыкларны үз көчең белән техниканы арендага алып чыгаруны күздә тота. Төзәтмә кертелгәннән соң төбәк операторына закон хәзер төгәлрәк, сез эшегезне дәвам итегез, әмма эшчәнлеккә үзгәрешләр кертергә кирәк, яңа закон буенча эшләгез дип җиткердек. Төбәк операторы хезмәт күрсәтә торган Татарстанның көнбатыш өлеше үзе икегә бүленгән. Территорияләрнең яртысын үзлектән килешү буенча подрядчыга бирергә мөмкин. Моны закон рөхсәт итә. Тик мәйданнарның икенче өлеше аукционда уйнатылырга тиеш. Ягъни каты коммуналь калдыклар белән эшли алган кече һәм урта бизнес вәкилләренең дә әлеге базарга мөмкинлеге булырга тиеш. Мисал өчен Татарстанның көнчыгыш районнарына хезмәт күрсәтүче төбәк операторы Гринто оешмасы шулай итә дә диләр Уфаста. ПЖКХга да шундый үзгәрешләр кертү өчен 15 гыйнварга кадәр вакыт биргәннәр. Әмма ПЖКХ әлеге карар белән риза түгел, арбитраж судка шикаят биргән. Контракты, которые посмотрим, да. Безнең бурыч республика территориясендә законнарның төгәл үтәлүен карау, каты калдыклар белән эш итү мәсьәләсендә хезмәт күрсәтүдән халык та канәгать булырга тиеш. Әлеге тармак базарындагы килүшләрне карарга кирәк. Хәзер әлеге эш арбитраж судта карала. Чираттагы утырыш гыйнвар ахырына билгеләнгән. ПЖКХ вәкилләре сүзенә караганда, алар чыгарылачак карарга шикаят белдермәячәк. Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.